Сен бит мені қырғи бал дейсің. Алайса мен сені ескертем. Сенің тұрмыш жолыңды безейм. Мен махаббатның барлық секелтелерінде сенің үшін өтешекмін. Ничек шундый кыз бу яшьтә кияүгә чыга ала? Йөрәк тавышын тыңлаячакмын. Син буздың барысында. Фисун, сен не сөйлисең? Син минем тормышымның астын өскә китердең. Син миңа начар тәэсир итәсең. Кай вакыт мин котырам? Йоклап китә алмыйм. Минем аркада. Мин арыдым, Хайдар, шундай арыдым. Мин бу башны туктата алмыйм, Хайдар. Туктата алмыйм. Минем авыру икәнне син беләсең. Aşkın koynumda kaygısızmış. Мен сені шундай нык яратам. Хәтта әгәр мин хәзер үлсәм, мин дөньядагы иң бәхетле кеше булып үләчәкмен. Huzur, hani gitmiştik ya ikimiz birden ama bitmiştik harbiden. Yine bastırırsa kapkara bulutlar aniden. Син бит мине кыргый бал дисең. Бу балның агуы бик көчле. Кыргый бал ул агу.